Cennet әниләрнең аяк астында. Тәрбиячем Рушания Низамутдиновна шигыры. Ничә айлар буе безне әнкәй йөрәк астында күтәреп йөрткән. Бәхетле бул, балам, дия, якты дөнья тормыш бүләк иткән. Без бәләкәй чакта төннәр буе көрфе капмыйча таңнар аттырган. Соңгы телемендә әни бәкерем үзе капмыйча безгә каптырган. Без китергән кайгы борчуларны кичергән ул барысында. Еракларга китеп эзләмәгез, җәннәт әниләрнең аяк астында.